Каждый участник выкладывает минимум 9 фотографий, и из них уже жюри, организаторы, мы выбираем лучшие работы, которые будут оценены и предложены на судейство всем желающим. Мен пиар өлкәсендә эшләгәч беләм, күпме генә сөйләсәм дә барыбер бар кешеләр теге безнең шәһәр турында бәлки ишетмәгәннәрдер әле. Ә болай карап, мәсәлән, алар барыбер акчаны алсалар да, ой, Казан нинди шәһәр микән, нинди матур микән дип күреп, безгә килергә мөмкиннәр. Менә Татарстанга, татарларга менә шушы рәсем нәрсә бирә ул синеңчә? Минемчә, менә әйтәләр бит, кайчан менә элекме хәзер менә без торабыз Кремльдә диергә була инде, аның каршында Муса Җәлил бар. Ул бит кайчандыр да Моабит дәфтәрләрен язган, барыбер теге үзен шундый бөек шәхес итеп күрсәтү өчен түгел, кечкенә генә эш эшләп ватанны яклар өчен диергә була. Хәзер без бәлки ватанны якламасак та үзебезнең Казаныбызны танытабыз да шулай итеп инде. Һәм димәк ул шундый шагыйрьләр аша гына түгел, шундый кечкенә генә көндәлек әйберләр аша танытырга була дип уйлыйм. 3, 2, 1, старт! Ого! Что, подняться надо?